إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Жер һәм күкләрне юктан бар кылып, безне үзенең иге-шиге булмаган сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, һәр беребез өчен дә иң күркәм, иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан сәламнәребез, дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, аның әмерләрен үтәгез һәм белегез, Аллаһның әмрен үтәмичә, аның фарызларын үтәмичә, харамнарыннан тыелмичә, бу дөньяда бәхет булмас. Һәм ахирәттә һич кемгә тақвалыктан башка Аллаһның җәннәте дә, Аллаһның утыннан котылу да булмас. Аллаһ Тәгалә Җомга сүрәсендә 9-нчы аятта әйтә: «Я әйюһәлләзина аману!» Эй иман китергән кешеләр, иман китергән бәндәләр, «Иза нудия лис-салати мин яумил җум'a!» Әгәр Җомга көнендә азан әйтелсә, Җомга намазына азан әйтелсә, килегез намазга дип, «Фас'ау иля зикриллаһи ва зарул бәй'ә!» Барыгыз да ашыгыгыз, ашыгып китегез Аллаһны зикр итүгә, Җомга намазына ашыгыгыз. «Ва зарул бәй'ә!» Бүтән эшләрегезне, сәүдәләрегезне, кәсепләрегезне калдырыгыз, ташлагыз, ашыгыгыз мәчеткә. «Заликум хайрул лакум ин кунтум та'ламун!» Менә бу сезнең дөньягызны калдырып, эшләрегезне калдырып, намазга, Җомга намазына китүегез сезнең өчен хәерлерәк булыр ди. Имам өчен дә түгел, Аллаһ өчен дә түгел. Иң беренче чиратта моның файдасы, моның бәрәкәте, моның бәхете безнең өчен булыр. Әйе, мөселман кешесе Җомга көнне Җомга намазына бүтән эшләрен ташлап ашыга килә. Ләкин намаз укылганнан соң көне буе мәчеттә ят, яңадан эшкә кайтма, кәсеп кылма, хезмәт итмә дип әйттем Аллаһ? Юк. Шуңа күрә 9-нчы аятта эшегезне калдырыгыз, килегез мәчеткә дисә, 10-нчы аятта Аллаһ нәрсә диде? Мәчетне калдырыгыз, барыгыз эшкә диде. Фа иза кудиятис-салату, әгәр дә намаз укылса ди, намазны башкарсагыз, фа иза кудиятис-салат фанташиру фил ард, таралыгыз, китегез, таралыгыз җир буйлап. Кем каян килде? Кем офистан, кем заводтан, кем басудан, кем базардан, кем мәктәптән, кем каян? Таралыгыз җир буйлап, вабтагу мин фадлиллаһ, һәм Аллаһның сезгә булган нигъмәтләрен эзләгез ди. Эзләгез. Көтеп утырыгыз дими, алмапыш авызыма төш дими. Эзләгез ди. Хезмәт итегез ди. Кәсеп итегез. Тырышыгыз ди. Вазкуруллаһа кафиран лааллакум туфлихун. Ләкин
қаяғына булсагыз да, нәрсә генә эшләсәгез дә, Аллаһны бик күп искә алыгыз ди. Аллаһны күп зикр итегез, гомерегез дәврендә, бәлки шул вакытта сез котылырсыз ди. Әйе, җәмәгать, хәтта сөекле пәйгамбәребезнең сөннәтендә килгән мәчеткә керү дугасы бар, мәчеттән чыгу дугасы бар. Мәчеткә кергәндә кеше ахират эзләп килә. Шуңа күрә, я Раббым, рәхмәт ишекләреңне ач дип, Аллаһтан ахират сорап керә. Мәчеттән чыкканда кеше дөнья эзләп чыга. Чөнки аның эшкә барасы бар, аның гаиләсенә кайтасы бар, аның каяндыр баласын аласы бар. Ул дөньяны эзләп чыга. Шуңа күрә сөннәттәге дугасы да чыккандагы дуга, дөньяны сорау дугасы. Аллаһумма инни ас'алука мин фадлика. Я Аллаһ, мин синең нигъмәтләреңне сорыйм. Миңа рәхмәтең белән бирә торган, мин синнән кәсеп сорыйм, ризык сорыйм, мал сорыйм, акча башкасын сорыйм дип, кеше чыкканда дөнья сорап чыга. Аның мәгънәсен өйрәнсәгез, шуны күрерсез бу дугаларда да. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, дөнья тормышының, бу дөньяда яшәүнең бер кагыйдәсе, аның кагыйдәләре күп. Шуларның берсе, җәмәгать, бу дөньяда һәр нигъмәт, һәр рәхәт табыла хезмәт аша, михнәт аша. Һәр рәхәтнең артында нәрсә тора? Михнәт тора. Һәр нигъмәтнең артында хезмәт тора. Хезмәт кылганнан соң утырып ашаган шулпан тәмле була. Көне буе арып, хәлсезләнеп, маңгай тирләреңне түгеп, хезмәт итеп, кайтып, түшәгеңгә ауганнан соң, синең түшәгең, мендәрең дә йомшак була, синең йокың да тәмле була. Көне буе диванда ятсаң, төнлә йоклап булмый. Аның өчен кеше арып кайтырга тиеш. Шуңа күрә ашың тәмле була хезмәттән соң, йокың тәмле була көне буе хезмәт, михнәт кылганнан соң. Шуңа күрә Бухари риваятында килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Сезнең берегез дә ди, үз кулы белән хезмәт итеп алган, хезмәт итеп тапкан ризыктан да тәмлерәк, эшләп тапкан ризыктан да яхшырак ризык таба алмас диде. Иң тәмле ризык, иң татлы ризык нинди ул? Синең маңгай тирең белән хезмәт итеп тапкан ризыгың. Һәм Аллаһның пәйгамбәре Дауд диде, ул да үз кулы белән эшләп, үз кулы белән хезмәт итеп ризыгын тапты диде. Мөхтәрәм җәмәгать, җир өстендә яшәгән иң хөрмәтле, иң абруйлы, авторитетный, иң дәрәҗәле кешеләр пәйгамбәрләр булды. Ләкин без күрәбез, ул пәйгамбәрләрнең һәр берсе хезмәт итте. Адәм галейһиссәлам уллары белән җир эшкәрттеләр, иген чәчтеләр. Нух галейһиссәлам кулына балта тота белмәсә, никадәр зур кимәне ясый алыр идеме? Ул агачтан балта остасы булып, шушы кимәне ясады. Кешеләр килеп көлделәр, мыскыл иттеләр. Ул аларга дәшмәде, үзенең хезмәтен кылды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Закария пәйгамбәр плотник иде ди. Ягъни агачтан, тактадан, агачтан нәрсәдер ясый иде ди. Шуның белән хезмәт итте. Һәм ни өчен бу хадистә Дауд дип килә? Чөнки Дауд ул бит царь Давид. Дауд галейһиссәлам зур патша булды. Тарихта иң бай патшаларның берсе. Һәм үзенең патшалыгын мирас итеп царь Соломон Сөләйманга калдырды. Ләкин карагыз, Дауд галейһиссәлам ул бер тапкыр булай торса, нинди ризык кирәк, нинди нигъмәт кирәк аңа китерәләр иде. Ул бай, мул тормыштагы патша булды. Ләкин аның үзенең кузницасы бар иде. Ул тимерче иде. Ул шушы байлыкларын калдырып, шул кузницага төшеп, тимердән кольчугалар,
башка әйберләр ясады. Шуларны саттырып, шуларга алган ризык патша өчен иң тәмле, иң рәхәтлек, иң күп рәхәтлек китерә торган ризык иде. Шуңа күрә пәйгамбәребез башка пәйгамбәрләр әйтмәде, Давудны әйтте. Ул да үз кулы белән хезмәт итә иде ди. Хезмәткә мохтаҗ булмаса да. Бүген кайбер егетләрдән эшлисеңме дип сорасаң, "А зачем мне работать? У меня и так все есть." Пәйгамбәребез әйтте, "Эшләп тапкан ризыктан да тәмлерәк ризык бер кашан да ашый алмаячаксыз" диде. Һәм сөекле пәйгамбәребез һәм кайбер башка пәйгамбәрләр дә нишләделәр? Үзенең күпме гомерен үткәрде, кемгәдер ялланып көтү көтәргә. Сарык көттеләр, мал көттеләр һәм көтүче булдылар. Менә шуңа күрә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте алар үз хезмәтләре белән шушы тәмле, бәрәкәтле ризыкларын таптылар. Шуңа күрә дөнья җәмәгать һәрбер нигъмәтнең артында хезмәт тора. Яхшы йортта яшим, яхшы атта йөрим, тәмләп ашыйм дисәң, хезмәт итә белергә һәм өйрәнергә кирәк. Җәннәт кенә җәмәгать, анда ул кагыйдә юк. Җәннәттә көн-төн сиңа Аллаһның нигъмәтләре киләчәк, күз алдыңа китереп бетерә алмаган. Ләкин ул нигъмәтләр килсен дип бер эш эшлисе юк, бер хезмәт тә кыласы юк. Чөнки ул иҗмах, анда ул кагыйдә юк. Ни өчен? Чөнки ул иҗмахка кирер өчен инде мөселман бик күп хезмәт куйды. Бик күп михнәт күрде. Шуңа күрә җәннәттә аңа инде кирәкмәячәк хезмәт итәргә. Имам Тирмизи, Абу Дауд, Ан-Насаи риваятларында килә. Абу Хурайра радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Аллаһы Тәгалә иҗмахны юктан бар кылганнан соң, иҗмах юк иде, Аллаһ аны ясады. Шуннан соң Җабраилгә әмер бирде, Җабраил фәрештәгә: "Бар, иҗмахны каралы, күр әле." Әле иҗмахны беркем дә күрмәгән. Җабраилгә әйтте: "Бар, күреп кайт иҗмахны" диде. Күпмедер вакыттан соң Җабраил иҗмахны күреп килде. Һәм Аллаһы Тәгалә сорады: "Күрдеңме иҗмахны?" ди. "Күрдем" ди. "Нәрсәсен?" ди. "Я Раббым" ди. "Әгәр дә берәр синең бәндәң" ди, иҗмахны күрсә ди, ул анда кирмичә калмаячак ди. Ягъни иҗмах шул кадәр анда ди, күп нигъмәт ди. Кемдер ул иҗмахны күрә икән, ул бүтән хезмәтен кылачак, тырышачак, ләкин иҗмахка кирмичә калмаячак ди. Шуннан соң Пәйгамбәребез әйтә, Аллаһ Тәгалә иҗмахка кыйма тотты, забор. Кыйма тотты. Ул кыйма нәрсәдән? Михнәтләрдән, авырлыклардан. Без сезнең белән бу дөньяда үтә торган сынаулардан кыйма тотты. Шул сынауларны үтмичә җәннәткә кирип булмый. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә Җабраилгә әйтте: "Бар, тагын кайтып кара җәннәтне" ди, һәм аның кыймасын ди. Һәм Җабраил шушы җәннәт тирәли тезелгән авырлыкларны күреп кайтканнан соң әйтте: "Я Раббым" ди, "Мин ул авырлыкларны күрдем дә, мин уйладым" ди, "Ул авырлыклар аша беркем дә үтә алмас икән, җәннәткә беркем дә кирә алмас" дип уйладым. Шуңа күрә иҗмахта, тәмле ризыкта, мул тормышта, яхшы йортта барысы да хезмәтсез була. Анда хезмәт кирәкми, ләкин иҗмахка кирер өчен дә иман иясе бик күп хезмәт итәргә тиеш, бик күп тырышырга тиештер. Шуңа күрә динебез, дөнья нигъмәте, Аллаһ куйган кагыйдә белән хезмәтсез табылмаганга күрә, динебездә шушы Аллаһның нигъмәтләрен эзләү, хезмәт итү, һөнәрле булу, кәсеп итү, сәүдә итү, буларның дәрәҗәсен шул кадәр күтәрде, хәтта гыйбадәт дәрәҗәсендә булды. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, күп кенә кешеләр бил бөгеп хезмәт итүне ниндидер бер хурлык дип күрәләр. Ниндидер бер түбәнчелек дип күрәләр. Әмма ләкин сау сәламәт кешенең хезмәт итмичә хәерчелеккә чумуы һәм гомер буе кеше күзенә карап яки кул сузып утыруы, менә бу чын хурлык, менә бу чын сау сәламәт кешенең
сұранып йөрүе, менә монсы чын түбәнчелек булып тора, җәмәгать. Хаким ибн Хизам дигән сахаба булган. Тормыш авырлыгыннан сабыр итә алмыйча пәйгамбәребезгә килде, бер нәрсә сорарга. Мин ди Аллаһның илчесенә килдем дә ярдәм сорадым. Ризыкмы, киемме, пәйгамбәребез беләбез, ул көн-төн тарата иде мохтаҗларга, факирләргә. Шуларның арасында шушы сахаба Хаким килде. Һәм пәйгамбәребездән ярдәм сорадым. Ул миңа ярдәм итте ди, мин киттем, күпмедер яшәдем, кулландым да, тагын бетте ди, тагын килдем ди. Икенче тапкыр сорадым, пәйгамбәребез икенче тапкыр да бирде ди. Күпмедер вакыттан соң өченче тапкыр килдем ди, тагын сорадым ди. Аллаһның илчесе миңа тагын бирде ди. Ләкин мине туктатып, Хаким дип әйтте ди. Аның исеме Хаким булган. Хаким дип әйтте ди. Бу мал, дөнья малы, ул татлы җимеш кебек ди, как сладкий плод ди. Әгәр син шушы малны чиста күңел белән алсаң, чиста юл белән, Аллаһ сиңа бу малның бәрәкәтен бирә ди. Син аның куанышын күрәчәксең ди, ягъни татлы җимеш рәхәтен сиңа бирәчәк ди. Әгәр дә син шушыны нәфесеңә ияреп, дөрес булмаган юл белән алсаң, Аллаһ синең бу малыңны бәрәкәтсез калдырыр ди. Һәм син ашап та тамагы туймаган кеше кебек булырсың ди. Ягъни Аллаһ бирә язылганын, тагын бирә, ә сиңа җитмәй. Ни өчен син аның рәхәтен күрмисең? Аның бәрәкәте юк. Шуңа күрә кемгәдер Аллаһ бәрәкәтен бирер ди. Кемгәдер бәрәкәтен, кемнәндер бәрәкәтен алыр, һәм ул ашап та тамагы туймаган кеше кебек булыр ди. Һәм әйтте пәйгамбәребез, Хаким ди. Бел ди, знай. Өстәге кул астагы кулдан яхшырак ди. Астагы кулдан хәерлерәк ди. Өстәге кул кайсысы? Бирүчесе. Дающая рука лучше, чем берущая, просящая ди. Астагысы сораучы. Бил шушы әйберне ди. Шуннан соң Хаким әйтә: "Я Расулаллаһ ди. Сине безгә җибәргән Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди. Бу дөньядан киткәнче бер кашан бер кемнән хәер сорашмаячакмын ди." Һәм күпмедер вакытлар үтеп, Әбу Бәкр пәйгамбәребез кашандыр тараткан малны тарата башлагач, Хакимга әйтте: "Кил әле, мин дә сиңа бирим әле" диде. Хаким әйтте: "Юк, мин алмыйм" диде. Әбу Бәкр китте, Гомар килде. Гомар ибн Хаттаб: "Хаким, син кая? Кил әле, мин сиңа әзрәк бирим әле", чөнки пәйгамбәребезнең биргәнен күрделәр. Шуннан соң Хаким әйтте: "Юк, мин синнән алмыйм бер нәрсә дә" диде. Хәтта Гомар әйтте: "Кешеләр, шахид булыгыз, мин Хакимгә бирергә теләдем, ул миннән алмады" диде. Шуңа күрә Хаким пәйгамбәребез шушы сүзләрне әйткәннән соң гомерендә бер кашан бер кемнән сорашмады. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, хезмәт итү, кешенең маңгай тирен түгеп, бөгелеп, тузанга батып, пычранып кайвакыт хезмәт итүе хурлык түгел. Аның сорануы хурлык. Аның сау сәламәт булып та зәгыйф, гаҗиз булуы хурлык. Пәйгамбәр Гайша радиллаһу анха әйтә: "Сахабалар арасыннан ди, кай вакыт мәчеткә менә яңа хезмәт итеп, тузанга батып, тирләп килгән кешеләр бар иде. Хәтта кайберләре күреп ди, син кайтып юынып килсәң әйбәтрәк булыр иде" дип әйттеләр ди бер-берсенә. Ни өчен шулай? Чөнки ул эшләп килгән. Ул каядыр хезмәт иткән, басудамы, нәрсәдер ташыганмы, нәрсәдер казыганмы, менә азан булганда тизрәк ашыккан. Шуңа күрә сахабалар алар хезмәт иткәннәр. Сахабияләр, сахаба хатыннар хезмәт иткәннәр. Пәйгамбәребез кызын Фатиманы бирде Галигә. Галинең мәхр бирергә акчасы юк иде. Мәхр бирергә акчасы юк иде. Пәйгамбәребез әйтте: "Гали кил әле" ди. "Фатимага өйләнәсең килә бит инде синең" ди. Шуннан соң Гали әйтә: "Мин бер нәрсәм юк бит" ди, мәхргә бирергә ди. Пәйгамбәребез: "Кая теге кальчугың" ди. Теге сугышта киеп биргән кальчугың, алып кил әйдә. Фатиманы сиңа бирәм ди. Кальчугысын алып, мәхр бирергә кирәк бит инде.
Peygamberimiz kızın җибәрде. Көннәрдән bir бай түгел иде. Әллә нәрсәләре юк иде кияүнең. Бай кияү эзләмәде. Шуннан соң көннәрдән bir көнне Фатима килә. Һәм әтисенә, Пәйгамбәребез аның әтисенә менә шулай кулларын күрсәтә. Аның куллары хезмәт итүдән ярылып беткән иде. Фатиманың хатын-кыз куллары ярылган иде. Өйдә нәрсәдер эшли, тырыша, галигә булышадыр. Шуннан соң әйтте: "Я Расулалла", ди. Әтисенә әйтә: "Безгә берәр хезмәтче рөхсәт ит әле алырга", ди. Тегенең хезмәтчесе, моның хезмәтчесе бар. Бездә берәр хезмәтче алыйк әле, ди. Ярдәм ит әле, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул үзе өйдә юк иде, ләкин аның өенә килделәр. Һәм Пәйгамбәребезгә моны хатыны сөйләгәч, төннә белән килде. Гайша әйтә: "Без, ди, тирис төндә караватлары да юк, йоклап ятканда Аллаһның илчесе килеп кирде", ди. "Без Гали белән тормакчы булдык, урыныгызда калыгыз", дип әйтте, ди. Шуннан икебезнең арабызга килеп басты, ди. Аның аягындагы салкыны минем тәнемне суытып торды, ди. Шул хәтле килеп басты да, шуннан соң әйтте, ди: "Йоклар алдыннан 33 тапкыр Субханалла дип әйтегез. 33 тапкыр Әлхәмдүлиллә, 34 тапкыр Аллаһу Акбар дип әйтегез. Хезмәтче алудан яхшырак булыр бу", диде дә чыгып китте, ди. Ягъни Пәйгамбәр, ил башлыгы, президент, кызы ардын берәр хезмәтче алыйм әле дип әйткәч, зикр өйрәтте. Менә шушы дуганы укыда хезмәт итте диде. Шулай бит. Шуңа күрә җәмәгать алар хезмәт иттеләр. Алар тырыштылар. Һәм аларның сахабаларның семья тартулары, гаилә тартулары, аларның тормыш шартлары безнекеннән күпкә авыр иде. Хәтта үзебезнең әби бабайларны гына искә алсак та. Аларның мөхтәрәм җәмәгать тарткан йөкләре безнекеннән күпкә авыр иде. Аталарга бүген утын кисеп мишкә ягасы юк. Әниләргә бүген кыйыдан су ташып казанда аш пешерәсе юк. Елгага төшеп кир чайкыйсы юк. Ләкин җәмәгать тормыш уңайлыклары бер яктан Аллаһның нигъмәте булса, икенче яктан безгә сынау. Есть другая сторона медали, диләр урыслар. Менә шушы рәхәт тормыш бүген безне нишләтә, бүген безне боза. Бүген җәмгыятьтә бик тә куркыныч бер шир, ауру чыгуга сәбәп булып тора. Нәрсә ул? Ялкаулык шире. Гажизлек шире, ялкаулык шире. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Аллаһы Тәгаләдән үтенеп сораган, ялварып сораган: "Сакла мине ялкаулыктан һәм гажизлектән" дигән. Пәйгамбәрбез ялкау булмаган. 20 ел эчендә ул дөньяның астын өскә китергән кеше. Ләкин ялкаулык һәм гажизлектән сакла мине дигән. Ялкаулыкның нәрсә икәнен беләбез, а гажизлек немощность дигән сүз. Немощность, булдыксызлык. Ни Аллага, ни бәндәгә диләр бит. Кайбер кешеләр менә шулай ни гаиләсенә хезмәт итә алмый, ни дингә хезмәт итә алмый, ни ахирәте юк, ни дөньясы юк. Мискин булып гомер буе яши, кеше күзенә карап. Менә шуңа күрә Пәйгамбәребез ялкаулыктан һәм гажизлектән сакла диде. Һәм шуннан да җәмәгать бүген без күрәбез. Бик күп гаилә арбасын тартырга тиешле ирләрнең арбаны тартасылары килми. Хезмәт кыласылары килми. Сөекле Пәйгамбәребез ират тапкан малын 4 юлга тотала диде. Изге юл, Аллаһ юлы, кылны азат итү. Базарга барып, кылны сатып алып, Пәйгамбәрбез вакытында аңа дарую тебе свободу дип әйтү иң саваплы эшләрнең берсе. Өченчесе факир мискиннәр, дүртенчесе семьяга диде, гаиләгә диде. Шул дүртнең дә иң изгесе семьяңа кайтканы диде. Без мәчеткә китерәбез садака. Кайсы садаканы? Гаиләдән калганын китерәбез. Без хәтта закатны кайсысын бирәбез? Семьядан калганын бирәбез. Фарызны да семьядан калгач бирәбез. Шуңа күрә ирнең семьясын ашатуы, эшкә бару, тәэмин итү нәрсә ул аның өстендә ваҗиб, фарыз булып тора. Ләкин бүген күпме ирләрнең эшлиселәре килми. Бүген күпме ирләрнең хезмәт итәселәре килми. Ике сахаба ничек яшәгәнен карыйлар да хатыннарына шуны ачып укыйлар. Син беләсеңме соң, сахабаларның өйләрендә газ да булмаган, алар 7нче гасырда яшәгәннәр. Алар 8дә. Аллаһ Тәгалә алардан сораячак шул гасыр өчен. Без яшибез 21нче гасырда. Аллаһ бездән кыямәттә сораячак 21нче гасырдагы условиялар өчен. Шуңа күрә аны чагыштырырга ярамый җәмәгать. Шулай ук бүген хатын-кызларда да шул ук бәла.
Хатта мин кайвакыт мөслимәләр, мөгаллимәләр белән сөйләшәм дә таң калам. Безнең бүген күп мөслимәләр хатта кияүгә чыгасылары килми. Кияүгә чыккач проблема бит, иргә хезмәт итәргә кирәк, носки юарга кирәк. Бүген носкины да юып бирә бит инде аппарат. Ашарына пешерергә кирәк. Яра, мин үземне генә килеп яшим инде диләр. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу ялкаулык, менә бу гаҗизлек ул безнең бәләбез булып тора. Шуңа күрә беренче мәсьәлә ризыкны эзләүдә ул безнең ялкаулыгыбыз һәм шушы гаҗизлегебездер. Икенчесе җәмәгать, Аллаһ биргән ризыкны хәлал юл белән генә эзләргә кирәк. Алдашып сатырга, алдашып кеше белән хезмәт итүдә. Әгәр дә әби бакчадан җыйган бәрәңгесен эреләрен өстенә тизеп, чиләкнең астына вакларын тутаса, ул алдый. Әгәр дә җиләкнең матурларын өстенә куеп, астына кирәкмәгән ямсызларын куйса, ул алдый. Пәйгамбәрбез әйтте, кем безне алдый, ул бездән түгел диде. Шулай ук җәмәгать, безнең бүген җәмгыятьтә таралган шир, ул риба шире, процент шире. Процент шире. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ләгънәт кылды. Аллаһның ләгънәте булсын диде. Кемгә? Кем рибаны ашый, кем рибаны түли, процентка бирүче дә, процентка алучы да. Кем рибаның килешүен төзеп бирә, ниндидер компания килешүләр төзү, юридическое сопровождение, аңа да Аллаһның ләгънәте булсын. Кем шахид була, поручитель башкасы, бөтенесен Аллаһның ләгънәте булсын диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Чөнки алар бөтенесе дә бер диде. Бөтенесе дә тигез диде. Бу Сахих Муслимда килә. Һәм җәмәгать, моннан ничә еллар элек Казанга күчеп килгәч, мин үзем өчен зур ачыш ясадым. Казандагы бик күп мөселманнар бүген рибада. Бик күп мөселманнар өчен Аллаһның харамы бүген хәлал. Хатта миңа әйтүчеләр бар, хәзрәт, син бит сәүдәгәр түгел, ты же не бизнесмен. Бүген Рәсәйдә серьезный бизнесны процентсыз, лихвасыз, рибасыз кылып булмый диләр. Шулар әйткәннән соң ничә дустыма шалтыраттым, зур җитәкчеләргә шалтыраттым. Әлхамдулиллах, бик шатландым, берсе дә рибада түгел. Берсенә шалтыраттым, менә хәзрәт, хәзер бер проект битерәм ди, 800 миллион ди. Производство ачам ди, 800 миллионга ди. Бер тиен рибага кермәдем ди. Намазга басканнан бирле 20 ел ди. Аның 300-400 кеше эшли, зарплатасын түли, оборотлар зур. Нәрсә? 20 елда хәзрәт ди, 1% алмадым ди, рибага кермәдем ди. Димәк була. Димәк була, Аллаһ Тәгалә, әлхамдулиллах, без андыйларга дуа кылырга тиеш. Ул безнең байракны күтәреп баручылар, хәлал ризык байрагын күтәреп баручылар. Раббым аларга рибасыз үзләренең сәүдәләрен алып барган, рибасыз оешмаларын тарткан кардәшләребезгә бәрәкәт бирсен. Аллаһ аларның эшләрендә ярдәм итсен, үзе сакласын аларны. Без алар өчен бөтенебез дә дуа кылып торырга тиешбез. Амин дип әйтегез. Һәм әлхамдулиллах, мөхтәрәм җәмәгать, шуннан да менә кемнәр, шуның белән сүземне тамамлыйм, кемнәр хәлал сәүдә, хәлал кәсеп юлына баса икән, сез белегез, сәүдәдәге хөкемнәрне сез хәзрәтләргә карый да яхшырак итеп өйрәнергә тиешсез. Гали ибн Абу Талиб әйткән, диндә фақих булмаган кеше сәүдәгәр көннәрдән бер көнне рибага чумачак, рибага чумачак, рибага чумачак дип 3 тапкыр кабатлады. Гомар ибн Хаттаб сәүдә фикхын өйрәнмәгән, базарга аяк та басмасын дигән. Ул лицензия бирмәгән сатырга, әгәр дә ул экзамен бирмәсә, нәрсә ул хәлал, нәрсә ул харам. Шуңа күрә җәмәгать җиңел түгел. Дөрес итеп, честный бизнес алып бару җиңел түгел, ләкин Аллаһның бәрәкәте шуңа килә. Ни өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Имин сәүдәгәр кешегә зыян китерми торган. Честный, тырыш сәүдәгәр хәлал юл белән хезмәт итә. Кыямәт көнендә пәйгамбәрләр белән, шаһидләр белән, сиддиқлар белән бергә басып торыр ди. Кая безнең теге сәүдәгәр? Ана уланда пәйгамбәрләр янында басып тора. Ул бит пәйгамбәр түгел, ул тырыш сәүдәгәр. Пәйгамбәрләр белән басып тору өчен ул җиңел эш түгел җәмәгать. Димәк, аның өчен кеше ничек кенә авыр булса да, кайвакыт сынаулар килсә дә, ул алдашмаска тиеш, рибага кермәскә тиеш, хәлал шикләреннән чыкмаска тиеш. Шул вакытта Аллаһ аңа ярдәмен дә, бәрәкәтен дә бирә иншаллаһ. Раббым безне, гаилә әхилләребезне, киләсе нәселләребезне, туганнарыбызны, кардәшләребезне
haramlardan, haram aşamlıq һәм içimliklerden, haram сәүдәләрдән, haram hünərlərdən үзе сакласын, яшәгән тормышларыбызның, тапкан мал-мөлкәтләребезнең бәрәкәтен бирсен.